Бүген мин сезне Көпшә Курайга бик якын булган Нугай Курай белән таныштырып китәм. Ул да үсемлек көпшәсеннән ясала. Нугай Курайны да Көпшә Курай ясалган кебек, кул озынлыгында кисеп, тишекләрен бармак иңе белән үлчәп, 2 тишек ясыйлар. Нугай Курайда көй чыгаруда тел катнашканга күрә, аны Тел Курай дип тә атыйлар. Авазлар төрлелегенә килгәндә, бары тик 2 тишекле бу гади генә Курай уйнаучының сулыш өрү көченә бәйле шактый зур мөмкинчелекле. Үзегез тыңлап карагыз әле. Шунысы да кызык. Нугай Курайда хатын-кызларда бик яратып уйнаганнар. Ә хәзер Нугай Курайның әһәңен тыңлап китик.